Казаныбызны безнең татар халкының ризыкларын бөтен элекке союзга һәм бөтен дөньяга таныткан иң беренче һәм иң бердәнбер безнең ашсу остасы дип ул халык академиягы үзенең өлкәсендә. Юнус Абый Әхмәтҗанов аны югары сәнгать дәрәҗәсенә җиткергән татар ашын, татар табынын, татар өстәлен, кунакчыллыкны аңа әлбәттә вакыты җиткәч һәйкәл дә бюст та куелыр дип уйлыйм мин.